чарага килүче индешип калып биздин райондашларыбыз, урматтуу ветерандарыбыз, урматтуу жетекчилер, ушу жыйылышка чакырган биздин билгенибизче 3 декабрь халыкара мүмкүнлүктөрү шектүү кишилер күнү ушулай деп айтылат. Шуңа багышлап биздин жылдагыча 1 декабрдан 10 декабрда республикада, ушул эсептен районубузда ушул күнгө багышлап инвалидлардын мүмкүнлүктөрү шектүү кишилерибиздин райондагы бүтүн республика, бүтүн дүйнөдө ошойлор энди ол нинди оңайсыздыклары бар, нинди жерлүү органдарга мында жыйылган жетекчилерге ушул органдарга нинди суроолор бар, ничек алардын турмушуна биз жакшы жактан югунтуу ясайбыз, нинди суроолор аларга бурчуй. Мына ушул маселелер айрыша бул суроолор зуррак, төптөрөөк этип болсо, энди ол жылда өрүндө биз аны менен шөгүллөнөргө тырышабыз. Лекин бул декада мына ушулай бир чара айтып, ошо түгөрөк үстөл деп айтабыз, үстөллөрүбүз бик түгөрөк болмаса да, көңүлүбүз кийин ошо өзүбүздүн райондашлардан келген ошо суроолорго жооп берүүгө тырышабыз. Жооп бере алмагандарга биз иштеп соңураак жооп беребиз. Һәм күчүбүздөн келгендерин барысын да эшлерге тырышабыз. Албетте энди биздин бул категория кишилерибиз айрыша улуу юрөклүү, улуу рухлуу, мүмкүнлүктөрү шектүү деп сөздөгүн айтабыз. Лекин алар барыбыздан да көпнү булдыра ала турган кишилерибиз. Биз аны ошолой экенин билебиз, алардын турмуш менен да, рух күчү менен да ар дайым далилдеп туралар. Биз өзүбүздүн жактан мына аларга ар убакыт жардамчылар болууга тийишпиз. Бир аз статистикага көз салсак, бүгүнкү күндө районубузда, Саба районунда 3476 мүмкүнлүктөрү шектүү кишилерибиз жашайт. Ойлелер саны инвалид балалар тарбиялей турган 166, инвалид балалар 171 киши. 171 бала. Биздин бул цифра узак жылдар ушулай даирада тура. Мына бул взрослых гана деген бул барлыгыда. Или балаларны неге алмайсың? Балаларны алмадык. Барлыгы 3476 плюс 171 бала, дөрүсмү? 1946 бүтүнсү. Көпмө? 3946 киши. Бүтүнсү кирди. 3946 сизде ал цифр, да? Мына сиздин боюнча 3476 плюс 171 3900га толмойт да? Да. Сизде еще ветерандар бар, ветеран боевых действий. Бүтүнсү кирип бизде. Сиз кайын алдыңыз цифрлар? Биз пенсионный менен чагыштырабыз. Базада. Сизде ошолой бар, да? То есть это получатель льгот по инвалидности? Да. Йөрәккә керә, анда кертмиләр. Кеше шәке, гафу итегез монысына. Врачның бер гаебе дә юк монда. Әйтәм бит, бер көндә сугышып яталар, панала торган битимендә. Но, канала торган җиргә дерматологка дөрестән дә балаларга бер айрым әйбер булса бик әйбәт булыр иде. Аларның ашыслары килә, сияселәре килә, борчылалар итәләр. Уллар да керә, балалар да керә. Шуның авырына шушына мен инде бер үзем глав врачка кергән идем белә. Ул 0 внимание теге без үзебез күп йөргән белә, йөрәккә төшкән әйбер. Лаборатория турында Балалардан айрым каналы булды. Ой, бәй балаларда менә кил шунда. Каналы бүлмәсе. Каналы да дерматологка да менә шушы әзрәк айрымрак игътибар бирсәләр, бик рәхмәтле булыр идек. Буламы мен сон? Yok, bulay şulay diyor. Mine biz ana laborantlı saat 9'dan 10'a kadar bir saat filtrega çakırıp şu atıp bağlardan şimdi ala başlayan yerinde biz mi? No mine bit ol kileler de mine alar misiye şiata geldim 9'a kadar mi tutmayı deyip mine disiten saniye kadar şeyteydi. Потому что баланы aşısa kileyin, tese kileyin. Şundan tağım barıp çıkmadı indi ol. Yara iştiririz. Тоже вот инвалид бала Uyuştururuz yani. Bu tek kayıt vaktinde uyuşturgan şundan sonra gitti. Uyuşturmazlar elbette var, uyuştururuz. Мына өзүңүздө тагым эмес, мына өзүңүздө РКБга жазылдык дейсиз. Бир күнү бир киши бүкүн. Аулардан әбиләрбез, бабайларыбыз киләләр инде, кимдер такси алып кел. Юк бер решение практикасы республика буенча. Bir kişide de avludan kilgen kişini evi babayına bir kişiyle koramışa jibermeysin. Şirat бар бит. Şirat, şuna göre biz hazır koyduk. Bir kibiyent kanı premitsitini bizim bu mümkünde 4 terapevt. Anın 4-incisi ito ikişilmeden giderdik biz bunu, değil mi?
Потому что бүгінгі күнде біздің жеке участокка 3 терапевт қалған еді. Текшермені кімнен мында кетірдік енді, бірге эшлилер. Bir күнне, например, мен бір врачның приемын ябам да, ул күнне ул терапевт просто кто пришел без записи шуларны кабул итә хәзер. Шушы айтып эшләдек инде. Заранее аның мен ул күнне приемын ябабыз инде, чтобы аңа кеше язылый алмасын. И шушы күнне ул безнең кабул итә кем без записи килгән кешеләрне. Ситен ул, например, ул Нартудан килгән бүген бер әби, аны ничек кайтарып җибәрәсең инде. Аны беренче кайтарып җибәреп булмый. Ул әбигә синең записың ди, программаң ди аңа. Молодцы, выход. Шулай итеп менә эшли башладык, менә уже икенче атна шулай эшлибез. Мен үземә менә күңелгә яттым дип. Менә шулай итеп эшли башладык, аптырап эшли эткәннәр инде ул. Кешенең записында бузмый. Жавапсыз да кайтып. Менә шулай итеп эшләдек инде. Анысында да инде берсе иткән бер көнне 5 минутка соң задержался иткән инде, уже тавыш чыгара. Халык та действительно не подошли. Но менә инде мин язылдым бит шушыңа ди. Но тегендә килгән подозрение на ковид белән бармый. Аны утыртып булмый бит инде подозрение на ковид. Аны без записи карадык инде. Юк инде менә мин 5 минутка соң калдыгыз дип уже тавыш. От человека тоже зависит. Без бunda булган кешеләр алсын алмыйбыз. Так, Аллатова. Когда едем в реабилитационные центры, другие лечебные учреждения, особенно дальние, например, в Москву, в Крым, больница не предоставляет все запрашиваемые документы по списку, либо не в такой форме, как требует лечебный центр. Конкретно что без не даем? Фамилия хатırlarsınız sonra Нәрсә бирмәйм сумда? Нәрсәдер сораган булган реабилитацион Крымга барганда диде ул. справка ниндидер шунда. Без эшлибез на основании приказа, утвержденного Минздравом России и Татарстана. Без эшлибез по указанию реабилитационного центра. Тегендә баргач, По приказу, что требуется, по приказу Минздрава России и Татарстана, без эшлибез. Бүген реабилитационный центрга, реабилитационный центрларга сез путевканы бирәсез, диме? Кем бирәсез? Соцзащита бирә. Сез бирәсез. Реабилитационный центрга соцстрах буенча китә. Юк, соцзащита бирә. Соцзащита буенча бара, путевкасы белән бара. Ул учреждение Министерство соцразвития относится. Шуңа бит инде. Хәзер күп нәрсәләр, күп реабилитационный центрлар сорыйлар направление на госпитализацию. Без аны аңламыйбыз. Аларында без сезгә стационарный помощь оказываем. Бала бит бара путевка белән реабилитационный центрга, санаторийга бара. Нәрсәгә алар сорыйларыннан соң, алар сорыйлар бездә менә шундый форма 057 о форма. Это Минздрав России белән утвержденная форма, это на госпитализацию. Аларындан соң какой-то аларның частный структура бар. Частный үзләренең частный структурасында шундалар стационарное лечение оформляйтар да и бас безнең Татарстанга счет на оплату төшерәләр. Бала реабилитационный центр белән дигәндә нинди частный клиникада одномоментно госпитализация ала алмый. Булар Алмайстан да акча куяралар. Булар Алмайстан да акча куяр өчен интегрированное учреждение за пределы Республики Татарстан без бирәбез только с руководителя разрешение белән. Монда җавапны ишеттегез, моны дөрес итеп җавапны бирәсез. Ләкин менә бу моментны анда алай дип әйтергә ярамый бит инде кешегә, теге язып бирергә ярамый. Ну, бездән аңлатып бирегез, что эти учреждения, они преследуют, скорее всего, корыстные цели, скорее всего, это коммерческие какие-то организации. Алар ике җирдән, грубо говоря, акча аласылар. Шуңа сораган могутлар. Әйтеп тора, если форма вот этой справки, то это стационарное лечение, то это ничәдер көн бала стационарда аларда ятып чыккан шикелле. Плюс еще тагын сезнең линиядан китә аларга. Түләү. На шундый момент булырга мөмкин. Алайдыр дип әйтмим, но Эльмира Усманова җавап бирә шулай. Потому что бездә миннән бер кеше шулай безгә именно 057 о форма кирегез бәйтә. 057 форма это только на направление на медицинское учреждение. Соня может конкретизировать вопрос этого человека. Может, бүтән форма турында сүз барган. Может быть, документ сораган. Конкретно белешеп интересуется. Нинди документ Алар сораган документны безгә больница бирмәде. Нинди документ сораган алар? Формасын әйтмәде шул. Ну, формасын әйтмәгән җавап бирә алмыйм. Белешегездә сорашу бетерәсез, я. Соң заключаться ителде быел. Тендерга катнашырга поставщиклар булмады дип аңлатты инде миңа кызы. Кинәт кенә бәяләр артып, соң конверсия торган материаллар чит илдән керә торган булган, шуны Ансы барган мөмкин. шундый ситуация килеп чыкты. И наконец-то поставщик табылып, августан нәтиҗәле развоз булды, бара. И подгузникларыбызның выдаются со дня заключения госконтракта итенде.
Шундук менен шулай, но любой вакыт бит инде без компенсация компенсацияга кабыл итәбез. Сатып алганнарын. Андай возможность бар, ансысын каждый раз Сіз предупреждение. өздеріне тағдим етесіз? Да, обязательно. То есть бу фактор имеет место быть, связано с обстоятельствами, которые от нашего филиала не зависят, более того, от республиканского филиала где-то не зависели, да? Возглавительный статуты был, андай бірлер болды, ләкин har вақыт компенсацияларға müracaat етуге була. Қазір ситуация рәтләнді, дұрыс оңы? Менің үшін жауап алынды, бүтән Амин Ибрагим, сіз мында төп омбудсмен отырап тұрасы екен, давайте сұрауларына көбірек яқлысы. Так? Вот это. Повестками должна обеспечиваться через каждые 4 года. В 2021 году вышел срок. Оказывается, необходимо повторно написать заявление. Почему нельзя по плану своевременно обеспечивать необходимыми ТСР без каких-либо заявлений, хотя бы нетранспортабельных инвалидов? Закон боюнча по закону у нас заявительная система, пока заявление жазылмай, брейвер деген берілмей. Тем более инвалидларның ИПРлары өзгеріп тұра бит инде. Шул ТСРларның размерлары өзгерген мөмкин. Иногда бывает вообще необходимость отпадает бит инде ТСР керек болуда. Ансын бірінші әтті өзгеріп болмай, закон негізінде заявительная система. Электронный тоже yazıла бит инде? Бүтін әйбір госуслуга келенген, бір жерге барасы, бір жерге үйден шығасы. Бұл 4 жылға бір гіне язған деген сөз Но асы насчет колясок комнатныйлар 6 жылға бір беріле біздің. Прогулочныйлар 4 жылға бір беріле. То есть 4 жылға бір, 6 жылға бір заявление барып заявление жазырға тиіш булайында. Язал аны госуслугидан да? Эгер деген не отпадает мекен, то керектілік коляскада. Госуслугидан язып бұлар? Бұла. Госуслугидан кіре алмаған кішілер нешілер? Башқа кішінің есімінен баралар, квалификация принимать ете. Башқа кішін Конечно, принимать. Так, давайте общество инвалидов, соцзащиты, сіз нюанстарын көбірек білесіз. Ситуацияны кішілерін шеткеш. Немдерек моменттары болмайды. Оңға суға бұрда тұрған. Начали предоставлять некачественные прочные матрасы. Хватает максимум на 6 месяцев. Потом приходится самим покупать. Кто контролирует поставщиков данных матрасов? Можно ли решить этот вопрос путем предоставления качественных матрасов, либо сократить срок повторного выделения прочных матрасов? Ешірақ берілі болмай мекендігі тәсілер келеді. Опять мене бұл битинді сроклар біздің Министерство труда и социальной защиты Российской Федерации деген приказ негізінде берілі енді. Ол сроклар шуның білен қоралған біздің. Көпме уақытта берілі? Матрасы выдаются 1 раз в 3 года. Всегда есть опять-таки возможность приобрести изделия самим и подать на компенсацию. А полный сумманы компенсирует? И матрасларның мына 3-ке бөліне екенлер, мен конкретно сұраушы болса, мына ИПРдан инде жазылған шундайны ғына компенсацияға берге була бит инде. Полиуретановые компенсируются на сумму 5980 рублей, гелевые 12958 сум, и үшінші түрлісі воздушный с компрессором дегенекі 2098 сум на компенсацию. Андай беге матрас бар ма? Шуға жете тұрған? Видимо, бардыр не самый милдесі үйрей тұрған бірін. Частичная компенсация тұрында сөзірам бейді? Частичный деп енді міне тендер аша бүтен әрген суммадан құралған. Міне ол ел тендер аша... Тендер аша 2000-ға матрас алынса, хотя тендер аша алынса, ол бейді шуны суммаға компенсироваться. Шу сумманы ғана қайтарылай, mesela 3 жылға бетін минимум 5 матрас ала отырмай ойға жеткеш. Но ведь сіз самый белекей суммасы электр болдыңыз. Міне бит гелі жазылған екен 12958 сум. ИПР-ға қарабын. Мына бетін матрасын айтам, 3 тапыр, 5 тапырларға, может, отойға ғана жеткеш. Аны получается 12-нің мегіне қайтара алайынды ол. Башқа ортарын қайтара алмай. Қайтара алмай қолған. Бұл максимальный сон получается. Бұл максимальный сондар. Міне олар елдағы ше өзгеріп тұра, мен сізге бұйылғыларын айттым енді. Негізі фарына біз бұл ЖМХ сұрауларында айтылды бейтіміз жылы памперстар бойынша да, матраслар бойынша да халықтан қандай ғозерлер бар деп жазсақ, оларға біліп тұрсындар деп айтымыз. Ой, бұл бетіне ситуация біздің райондағы түгел. Білем, шум айтам. Енді... Өздері де білем, сіз де беге білем. Енді тұжы бүтін... Жағат жетерге тиішлер һәр неше жылға бір тапқыр файдалану мүмкінлігі бар.
инвалидность болған. Инвалидсіздерге. Инвалидность болған кішіге егер деген соц пакетінің санаторий решениен отказ публике, ола участковый врачтан справка для получения путевки, да, как раз направление сатык диагноз не білен решитте қаған езін келе. Шуның білен паспортта МФЦ оша заявление топшырыла. И топшырылған елнығына болмейді ол путевка, бір 2 ел мұлза путевкалар болып тұра береміз. Менә мин 90-нчы елдан бирле яздым. 90-нчы елдан бирле мин группада кан белән. Күпме кирдем шушында, ничә кеше алышынып бетте шушында. Мин бер тапкыр санаторийга путевка ала алмадым, но мин соцпакеттан отказ иттем. Ул буны нәрсәгә мин анда акча эшләп ятым. Шем мин үзем түләп алам даруны. Шем путевка белән үз акчамны түләп барам. Менә 90-нчы елдан бирле беләп карагыз әле 35 ел. 90-нчы елларда біз эшләмейік. Шуңа әйтәм. Машина торды бөтенесе дәген. Біз 2016-дан эшләп киттек. Фәләнчә ел, төгәнчә ел без акчаны күчереп барабыз. Кемдер барып тора, елга икешәрдә барып тора. Анда, наверное, үткенрәк кешеләр бара торгандыр инде. Без һаман аста калабыз. Менә шушы мәсьәләне күтәреп, кешене тигез күреп, 2 елга берме, 1 елга берме шушыны оештыра алсагыз бик канәгать булыр. Бездә соцпакетны кире кайтарыр дәүләткә. Подождите, біздің соцпакет бит ол 3 өліштен тұра. Шуңа әйтәм санаторий. Санаторий өліш ойырым біз ашай бітіне? Проезд отдельно. Анда копейка. Копейка шуңа әйтә. Ол бит санаторий өлішіңна қалдырып бұла бит әнің мұсына. Санаторийға баруға телек болса, ол санаторий өлішін қалдырға бұла, чүнки аның төлеуі бұлай да тиіннер. Да, его можно оставить, это не обязательно же отказаться от Пакет білән түгіл бит олай. Часть только обязательно, допустим, от лекарств отказаться. Ана санаторийга заявление берген ширакта шираты бардыр бит инде электронный. Шираты бар ай. Мен 90-нчы елдан бери аңа инвентаризация ясалмый ул ширатка да допустим 90-да берген. Икенче 2 елдан соң бармаган инвентаризация ул кишини таап булмый. 10 елдан соң. 10 ел тордым дагы мен 15 ел торганмындыр, мен отказ бердим бөтенләй. Шулайдыр ул, потому что анда инвентаризация ясалган. Мен үз акчам белән барам, шим белән читкә чыккан. Подгузников для проблем устала, но санаторийлар белән совершенно бер проблема юк. Менә шираты җитте, пожалуйста, ул ковид вакытында кешене ишетеп җибәрергә белмичә инде. Пожалуйста, санаторийлар биреп торалар, бар диләр. Лишмәне генә җитсен теге. Юлгына җитсен. Давайте бұл сұрауны структурировать демәң. Күбрәк үзім үшін, сіздің сұрауға да жауап беру. Алганнан соң копия паспорта, удостоверением копиясы белән безгә киләләр. Бөтен кешене электронный учетка куябыз. Но 3 елга бер дип әйтәбез. Но менә быел да булды бу күренеш, практик үзенекен итә. Барырга теләмәгән кешеләр килеп чыга, кемдер авырта. Шулар урынына шушы ширатка баскан кешеләрне җибәрәбез. Менә бүген быел 29 пенсионер безнең санаторийга барып кайтты. Мин үзем лично бу санаторий белән заниматься итәм. Фәйла бига, Эмина бит тоже в курсе. Без әйтеп торабыз, безнең әгәрдән дә булса горячий путевка була икән, пожалуйста, кеше табыгыз әле, бөтен группаларга язабыз. Андый проблема булганы юк. Менә алар берсә быелга бетте, пенсионерларга путевка, 2нче елга ел башыннан киләчәк. Күлегә менә шундый әйбер. Бүген көндә менә 15 ләп кеше справка алып килде. Элегрәк, конечно, не булган, алай электронный учетка куелмаган, язып кына барган. Но электронный учетка куйсам, менә мондый вопрослар тумый инде. Шуңа күрә без электронный учетка эшләшәбез. То есть пенсионер без инвалидности була икән, сез алышыгыз. Санаторный путевка. Инвалидность реабилитациялар тоже безнең аша. Елга ул тапкыр йөргән шуңа әйтелә. Шуңа да берсе бара санаторийга, берсе бара балкышка. Бездән дә баралар, вот и получается елга ике тапкыр йөргәннәр инде. Идел бөгелмә шундыйларда реабилитация центры бар. Шул битага да Басыннар мин Барга теләгән кешеләр күп, нимә, шуннан да сталкиваться итәбез бит булай бер кеше зи башлагачтан. Ну аның критерийлар күп бит. Ул аңсына әйтеп китәм. Критерийлар әйтеп алып китик. Бу инде санаторийга барасы килгән кеше бар. 40 квадраттан аркаска тиеш жилой площади кешенең. Члены семьи и 20 сотын җирдән артмаска тиеш инде җире. Пай җире хәзер аның белән, конечно, зрәк постановлениега яңалык кергән. Аны эшләтә башладык. Пай җире кагылмый моңа, но единственное пай җиренә алып киләр справка. Доходы бармы, юкмы дигән. Ул җиргә кермәй. Әгәр дә доходы бар икән, ул санаторий путевканың бәясен иткәндә, шутлаганда просто артыграк була инде. Доход булса, доход юк икән, без проблем бара. Пай җире санаторийга бирми дигән әйбер түгел. Пай җире булган кешеләр бара ала хәзер. Элек булмаган, но аерым постановление кирде. Шул и инде пенсиядан чыгып 5%, 10% путевканың бәясе.
бөлеп барасы бар иде. Кошында, кибет кошындагы баскыч бик хәтер, бәктеке һәм күп очракта чистартуны алгас, садикка мәктәпкә йөрүе бик авыр дигән сорау булды. Bu dürüst soru, действительно, özüm cevap verem. Çünkü bizden soru boyunca, Züfara bir soru boyunca indi bizden bana bu kirif başına tege burala turgan jirge bayıl indi balışık düşende, evetle bir şişlendi. Şunun bir soru bulganı bir yıl Züfara birden iyi. Bulganı eminim. Ha? Yine hal bulganı. Ayı, onları bulganı indi Züfara bir soru boyunca tozu bağımın uğramına skamikalar koyarlardı. Pansının organizasyonu tege bizlerin nilerin sponsorski pomoć bilan yerimiz skamika yasatılıp koyuldu. Hansı alarışlarında. Bunun namusning yangi hujasi bilan сөйләшү булды. Аңа тәкъдим ителде менә шулай аның территориясенә керә баскычлары, аны тәртипләп Талгат абый белән сөйләшү булды. Тәртипләп чистартып торабыз диде. Ремонт вакытларын яскыны башкарабыз диде. Хәзер башкарып файда юк. Чөнки аның кызыл кирпечләре әзрәк кырыйлары җимерелә башлаган. Анысын тәртипләп куярлар аның. Моны инде үткәндә анда күп маралар салып киткән кибет инде бе, анда претензия булганы юк иде. Күп маралар вакытында чистартып торалар иде. Моны шул хутларын баскычларын, моны яңа хуҗаларына дагы Талгат абый белән сөйләшендә әйтермен, теге ниләрне шундагы эшләүчеләрне әйтеп, чистартып, тәртипләп тотарбыз диде. Монысын үзем контрольгә алырмын. Дөрес урынлы сорау булды. Безнең капка төбенә китереп өйгә. Хәзер сезнең якка бармый ул, ул безнең якка бара. Именно чыгып керә ул, сезнең як чиста кала. Әмма дә ләкин начальстволарныкын ташыйлар карны үз күзем шаһид булмасам, мин аны әйтмим. Мин шаһид булганы әйтәм моны. Хәзер менә мәсәлән мин үзем Әгәр дә аның кеше җитмәсә, мин капкага керә алмыйм. Шунда хәтлек сиптерәк ул аны. Мин аны ырып-җырып чыгам. Күршедә Илнур дигән мужик бар, мине Илнур актарып чыгара шушы кардан. Теге өйгәнгә хәтлек җитә дә, Соня әбиегез үрмәләп, мөкәйләп шул карны чыга. Шуны өлкәннәрнең капка төбенә читкәрәк бушатып була бит ул карны эттереп кенә. Анда үйүп китмәенчә. Бу бит мыскыл итү дигән халыкны. Рәхмәт, чистарталар бик рәхәт. Башка районнар белән чагыштырганда, безнең районнан да чиста район юк. Но монда өлкәннәр хисабында күпме ялгыз карчык бар безнең урамда. Менә сиңа сорау бирим әле монысына. Так, Соня апа, аңладым мин моны. Грейдерның уң якка көрәге ettirə тұрған ұйылған, bu яқтан ettirib бара кіші қапқа тұрына, теге яқтан бұрылып ettirib бара кіші қапқа табына ұрыр, таға бетінде машина йөри тұрған юлға qorны ettirib болмайды. Халыққа нишек қала? Юлға ettirə тұрған болса, аның тағы кәшәкә белән түйәп алырга кирәк. Без моны түйәтеп алабыз, кайбер елларны бик қорлы булганда уртага чыгарып кәшәкә белән түйәтеп алган елларда булды. Менә без нишләргә тиеш? Менә бу чиракта без нишләргә тиеш? Шушы алайса сорау бирегез, җавап бирегез. Синең әгәр дә капка төбенә күрәтеп китсә, синең тегендәге туяларыңны терәп куяла, тагы син теге атаягында галаганда ди әйбер кыстырмыйлар. Минем туйдамда менә минем лично алайса үз капка төбендә сүз бара. Фәридә паеңныкында бара, Фира паеңныкында бара. Бөтенебездә 70-тән узган диләр. Алар әле миннән яшәрәкләр. Нишләргә тиеш соң без? Соня панда бит күрәкнең теше бит инде синең әбиме, бабайме карап тормый, әтәдә китә бит инде буланы. Аңлыйм, трактористка бик җиңел ул кеше капка төбенә үеп китәргә. Мин нәрсә белән көрәргә тиеш, аны алайса шушы сорауга җавап бирегез. Үзе юк, үзе куркамы шушы сораудан? Курыкмый, потому что ул сорау Гомер буе бара инде, бөтен кешенең дәгән шулай капка төбенә йөеп китә, нишләтик инде бөтен. Әйдә менә булайса булай иттерәбез. Мин пример күрсәтәм. Мин тотам да нигә экстремны чакырып, менә нишендә мөкәйләгән вакытымны күрсәтәм. Фәридә паеңны чыгарам шунда, Фирая паеңны чыгарам. Менә безне төшереп алсыннар да карточкага, әйбәтләп кенә. Проблема решается шул вакытта. Хәзер мин булай әйтәм, моннан мөкәйләп чыгам да, теге якка төшү өчен салафан пакетка утырып шуып төшәм. Шушындый хәл бит инде яшерен батырып түгел. Кадәр бик кар булмый бит инде, сәне ба. Мин булмаганга әйтмим, йөрәгемнең бәгыренә төшкәнгә әйтәм мин моны. Инде ул
Сезнең якта чип системадан керәләр дә, бидрәләр дә, Бер китәләр. якка бирәйин, бер якка шай. Мин алсам туйны алып атам, керсеннәр, миңа туй кирәк түгел. Мин түбән якка торам. Безгә дә шулай. Бер якка, миңа да шулай. Ватан белән балта белән ни белән. Без ул минем Bu өчен yakka aytıp bana, Мин алай эшләгез дип әйтми, чөнки теге методиканы уйрый сөйләшеп, бераз аңлашып, возможность булса, теге өлкән кешеләребезнең может быть действительно булыр, коммуналь каршы килмәс эшләр булыр анда. Понятно, что безнең башта больница ачыла, соцсовет, детсад мәктәпләр ачыла, пенсионнар, шундай объектлар ачыла. Аннары инде безнең зур юллар ачыла, бәләкәрәк юллар ачыла, ничә сузыла торган әйбер. Шулай инде бөтенебез дә корны күреп куйган булабыз да, аннары эттереп китә, шушы инде кайтасың машина белән дә. Кире булмый әле гаражына. Сәгать башта тамыр кылып Jentler kızlar bana şu 32 kilometre tratuar var ya. Mına bu yıl 13 kilometre tratuar salındı. Mına şuna göre 45 kilometre tratuar var. Nuanın kamunalının biraz hazır belki traktör var. İki kondisi de imtizler var. Ansın çistartalar olarak şükür. Kırılmayanların kurbulan derecede 8. Mujek yürü turgan bulayını aların çistartalar, timir basmalarının ilerini kubbitince tratuarlar. Sana yapanım süze türüz. No mümkünçülükten çıkıp tege bir güçlü buran olgandan asal yapaytmışlı. Bu köyle bitkendeydi. Zvanit etseler ülkenler, pожалуйста, o vakitte dela другой техниканы ничекте болса бөлеп булышасы булайынды. Шуннан да жауап. Ничекте бөлініп, бик көп бар болғанда бөлініп булышасы булайынды. Бүтініңізде телефонларını білесіз, звонить етсеңіз, үйіштірірбіз деген үмітте қаласы келеді. Ничекте булышырбыз.